İşler birazdan kütülmegenrek oldu. Vallahi dip aytам, men bilmedім, мен ayttılar менә барырсың да, шунда булырсың дип. Шуңа күрә мен куәтләп, алдағы чыгышчыларның рәхмәтләрен куәтләп, әлбәттә мондагы утыручыларга һәм менә сайлаучыларга да зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу минеке генә түгел, мин шулай дип уйлыйм. Бу Роман театрының, безнең труппаның, анда эшчеләрнең, безнең мәдәниятебезнең, әгәр дә шундый бәя мине чын татар дип сайлаганнар. Сайламасалар, каян белер идем. Шуңа күрә шексез зур рәхмәт. Һәм гомумән компания бик матур. Мен алдагылар да бик шатмын. Сәйдә белән бергә алу да бу икеләтә бәйрәм. Барыгызга да зур рәхмәт. Киләчәктә дә бу конкурс дәвам итсен. Һәм иң лаеклыларына шул менә монда миңа ни бирделәр? Пропуск диделәр. Менә бу пропуск күрсәтсәң, любой җиргә кертеп була икән диләр. Менә бу борынгыдан килгән әйбер. Шулай бит, тамга. Менә һәр любой җиргә керә ала.